Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ-ТВ.ру сайтында. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Анда 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Бүген сезнең игътибарга Шүпрәле районы Мөслимәләр берлеге җитәкчесе Энҗия Шәрәфетдинова вагазын тәкъдим итәбез. Энҗия ханымның вагазе тәрбия темасына багышланган. Тәрбия бирү турында мин кичкенә генә бер хадис сөйләп китим. Бер кеше үзе тормышта, бай мул тормышта яшый, аның 2 улы бар. Һәм бу уллары аларның гаиләдә муллык булу сәбәпле бик гади генә балалар түгел, бераз гына шаярга, тәртип бозарга ярата торган балалар. Аларның күршесендә торган бер кеше, ул шушы балаларның муллыкта үсүләренә, аларның бердә башка балалар кебек йөрмәүләренә ишеп пошып, күршекәем, син бераз гына балаларыңа дәрес бирмәссең микән? Аларны бераз гына мәчеткә йөртепме, хәзрәтләргә бирепме, аларга бераз әдәп, әхлак дәресләре бирмәссеңме дип әйтә. Шул вакытта инде бу кеше миңа андый дин юлында балалар кирәкми. Миңа балаларыма акчам бар, аларның гомерләренә җитәрлек акчам бар. Мин шуның белән канәгать, миңа бер нинди балаларга дәресләр кирәкми ди. Менә бер күп гомерләр үтә, балалар үсәләр, инде күршесе вафат була. Бер көнне бу кешеләргә күп кунаклар җыелалар, өстәл янына утыралар. Ашап ичеп утырган вакытта әтиләре кичкенә улыннан: "Улым, миңа су салып кына бирмәссең микән?" ди. Әмма ләкин улы аның: "Эй, әти, кырыенда тора бит графин белән су, ал да эч инде шуны" ди. Әтисе бик хурлана. Менә шул вакытта аның исенә төшә күршесе. Һәм инде зур малае карап тора да: "Әти, син ник аңардан сорап торасың инде? Графиннан суны салып эч тә, андарысын миңа да салып биресең" ди. Балалары өчен бик уялган ата кеше үзенең яшь вакытта балаларга тәрбия бирмәгәнен исенә төшереп, күршесен дә исенә төшереп, бик үкенечле хәлдә кала. Менә шул вакытта ул дөрес эшләмәгәнен аңлый. Бит һәрбер агачка, һәрбер үсентегә утырткачтында су сибәбез. Балаларга да тугачтын тәрбия бирүне кичкенә вакыттан башларга кирәк. Һәрбер вакытта тәрбия биргәндә балаларга кичкенәдән идә тәрбия бирергә кирәк. Аларны төрле әдәпләргә өйрәтергә кирәк. Безнең ватаныбыз каршында, шулай ук туганнарыбыз каршында, Аллаһ Тәгалә каршында, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям каршында, үзебезнең дусларыбыз каршында вазифаларыбыз бар. Шушы вазифаларны аңлатырга, аларны төрле әдәпләргә, ашау-ичү әдәпләренә, йокы әдәпләренә, урамда йөрү әдәпләренә өйрәтергә кирәк. Без шул вакытта гына бәхетле була алабыз. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ислам дини тәрбиясе айрым бер кешегә, җәмгыятькә һәм дөньяга файда, бәхет китерүгә юнәлгән. Исегезгә төшереп үтәбез. Вагаз телевизион ачык конкурсында 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Вагазларны видео язма рәвешендә tv.vagaz@yandex.ru электрон адресына җибәрегез. Бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.